Ул без ижадтың күңел менән уртаһында яшәһәк тә, бу Өфөгә килү безгә ул үзе зур байрам. Бына ошо хәзер үтәсәк буласак форум ул бик кәрәкле сара дип саныйм мин аны. Ни өчен дигәндә, менә безнең районнарда, башка калаларда яшәгән кешеләргә аралашуу етмәй. Менә Язучылар оешмаһының секцияларында катнаша алмайбыз. Һуңгы елда менә пандемия аркаһында безне сакырулар да булманы. Үзебез дә сакыра алмайбыз. Сакырһак та килә алмайлар бит инде. Мин берничә тапкыр әйтеп куйдым, әйтеп сакырып караным, Өфөнән чыгырга ярамаган сактарда булды. Безгә Агыйдин журналын килтергәндә bir-iki тапкыр булды, bir-iki айга һунап килтерделәр. Сыгырга ярамай. Ана шундай мәсьәләләр хәзер менә пандемия бүтәнгәрәп тора бит инде. Бына ошо бүгенге форумга кайтып тагышмай әйтәм, бик кәрәкле, вакытлы сара. Ул күптән кәрәк, ул безгә кәрәк. Өфөләргә бәлки кәрәкмәдер. Менә районнарда алыста яшәгәннәр өчен аны ошоның уртаһына кирип әзрәк кайнарга кәрәк. Ни өчен дигәндә, әле әйттем бит, бездә секциялар эшләмәй. Үзебезнекеләр юк. Консультанттар юк. Үз каланыбызда кайнайбыз. Шунда кайнап, ошонан рухланып кайту безнең өчен бик кәрәкле сара. Буңгы елда бездә ана шуның хәммәк бәйләнештәр өзелде пандемия аркаһында. Ана шуларны кабаттан тергезеп, безгә эшләү, яшәү күңелрәк булар. Нигәдер менә китап бастыру бик катмарлы мәсьәлә. Аксай укытайлар белмәйм, язучылар менән таныштырмайлар. Үз нәшриме минең сыккан китапларым бар. Һуңыннан рус телендә сыккан теге менә нимә дип атайлар аларда теге сборникыма карак, менә безнең Биләредкә кагылышлы, металлургларга кагылышлы китапларда минең өлешем бар. Былай менә эшләгән эштәр бар да, берен башлайын, икенчесен ташлайын, һөйләшергә, кәңәш итерлек менә өзелеп торды бит менә шул бәйләнештәр. Шулар аркала килеп сыкмай. Әлегә башкалар турында да шулай дип әйтермен. Менә бүген генә һөйләшеп килдек юлда. Сәгыйрә Шәрәфетдинова, ул былтыр Союзга алынган. Тоже башлаган эшләрем күп ди. Тегеннән башлайм, берен башлайм. Кайнан дәвам итәргә белмәйм ди. Моны кәңәш итәргә кеше кирәк. Уларны укытып карарга, я булма һөйләп, аңлатып кәңәш алыр ине. Ана шундай безгә аралашуу етешмәле. Мен Пермь крайы барда яғының ғайна башқарды. Мені язушылар сөзіне алдылар. Башқұртстанға мен бик шатландым. Менә шушындай китабым шықты. Ғайна башқұртларының барда сүзлігі. Менә безнеке, менә бу безнең үзебезнең тел инде адалайында көнбатыш башқұрт теле инде безнеке. Менә шушы телдә әле минем безнең беренче китап әле мин беренче булып торам. Шушы телдә, үзебезнең телдә үземнең шигырьләремне бастырып чыгардым. Менә кеше халык бик шәп шулай кызыксынып укыйлар. Шигырь язарга була, азрак вакыт табабыз. Без төрле профессия кешеләре, мин үзем укытучы, балалар укытам. Менә вакыт табуы да авыррак. Язасы килә, картайып пенсиягә чыкканны көтеп ятырга да булмый, әйеме. Менә шуңа теге азрак язучыларга ярдәм дә булса дип әйттем. Менә аннан соң язарга да бит була әле бастырырга кирәк, аның акчасы кирәк. Менә бу мәсьәләләр турында монда сүз кузгатылды. Ансы да инде охшады. Башкортстанда чыгарасы килә иде. Минем әле элекке китаплар бар миңа. Балаларга күчтәнәч дип әйткән китабым бар. Балаларга язылган шигырьләрендә, балалар телендә язылган шигырьләр бар. Аларны чыгарасы килә иде. Менә дала шаңы дип әйткән шигырь китабым бар. Аны бастырасы килә иде. Әлбәттә, мондай форумдар кирәк, чөнки бында язучылар аралашып кына кайтмайдар бит инде. Аралашуу да әлбәттә кирәк. Аны аралашуудан бигрәк фикер туплауга йыелалардыр дип өметләнәм. Ысынлап та форумдан көткән төп көтүем тиемәкендә шу уртак фикергә килеп, башкорт әдәбиятының киләсәктәге үтеше турында ниндәйдер уртак бер фикергә килүдер дип өметләнәм. Чөнки бүгенге көндә без информацион пространство битендә киңлекләр нык киңәйде хәзерге заманда.
Әлбәттә, мындай осрашуулар һирәгрәк, укучылар бит инде китап кына тотып ултырмай, төрле мөмкинчелекләр турында ла, менә ошо электрон киңлекләрдә лә ничек үзебезнең башкорт әдәбиятын үстерү турында ла һөйләшүләр булыр дип өметләнәм. Шулай ук жанрдар мәсьәләһен буенча ла һөйләшүләр булыр дип өметләнәм. Әдәби тәнкыйть турында ла тус фикерләр яңгырар дигән өметтәбез. Ысынлап та бүгенге көндә һөйләшә торган сораулар бүген бик күп һәм конструктив һөйләшү булһын дип өметләнәбез. Әлбәттә, иң мөһиме һинең китапларың һатылырга тиештер дип уйлайм, иҗат итәң икән, һинең иҗатың укучыларга кызык булырга тиештер дим. Шуңа һәрбер иҗатчы хөкүмәттән генә көтеп ятмайынса, әлбәттә хөкүмәт безгә китап сыгарып бирә, ана шул үзенең иҗатын халыкарага yetkерүдә лә эшләргә тиештер дип уйлайм. Чөнки кемдәрдер китаптар сыгаралар бит инде, алар еллар буена һатылмайынса яталар бит инде китап кәштәләрендә. Менә мәсәлән, ана шул яктан да безгә эштә үзенләштерергә кәрәктер дип уйлайм. Китапта тоттыру гына түгел бит инде. Унан башка менә сит ил китаптарын без нисек интернеттан эзләнек, ниндидер сумма түләнек тә алып рәхәтләнеп укыдык бит инде. Без ингән өчен ул кешеләр аксала бит инде. Мәсәлән, китап нәшриятында да менә шундый контент булһа дип уйлайбыз инде. Теге башкорт китапларының барыбер укучылар табылыр инде дип уйлайм. Чөнки менә автор буларак та әйтәм, күптәр шылтырата бит инде китапты кайдан алырга була, нисек сатып алырга була дип. Бүгенге көндә әлбәттә безнең Өфөлә генә бит инде бер китап магазины һәм Баймакта бәлки бар дип ишеткәнем бит инде. Калган күп районнарда безнең китап магазины юк һәм ошо сәбәпле тим инде электрон варианттарда булһа ла, менә заман менән бергә атлау булыр дип уйлайбыз инде.